Синдә мин кеше дә, түгел дә, фәрештә, күбәләк, аккош та. Мин синдә бер дулкын, бер ташу, җылы җәй, назлы яз, ак кыш та. Синдә мин бер явыз, шамасыз. Йөрәкләр түзмәслек ут кабам. Янәдән төшәм дә күкләрдән, яхшылык алдында тукталам. Дөрестлек бармысың эшеңдә? Шын ул, сөюләр җаныңда. Мин синдә җылыйм да, көләм дә, кайчак көюләр ярында. Синдә мин сүрелмәс үкенеш, йөгәне туктамас бер тайның. Синдә мин яшь йөрәк, моңлы җыр, су кызы тарихи Тукайның. Бәхет тә, сагыш та гел синдә, күрелгән, үрелгән үремдә. Ни генә кылсам да син риза, булырмын һәр вакыт түреңдә. Гасырлар узса да галәмдә, уеның җанымны юатыр. Юлымны яктырткан бер нур син. Синдә мин үлемсез театр.